Ул икенсе кешене яратты. Туктата алманы мин уны. Һыу буена бардым да, киемдәрен ярда калдырдым. Баткан тип уйлагандар тинем. Һине уйланым. Картатай, бер килде! Ой, балалар, һаумыгыз. Ой, балалар. Уга тиз генә өйрәнә булмай шул. Кайтты! Бар кайт! Нимә мин артымдан йөрөй? Бар кайт! Атай, Юк, кызым. Бала табу ул бит бер эш. Абына уны үстереп, яратып, һөеп. Унаһына инде ысын әсә булырга кирәк, кызым. Эх, кызым. Әсә була алманың шул. Тормышта бит иң мөһиме бала.